Моннан 30 ел элек Буа районында якташлык җәмгыяте оеша. Эшчәнлегенең беренче көненнән үк ул иганәчелек белән шөгыльләнә башлый. Икенче бер юнәлеше китап бастыруда ярдәм күрсәтү була. Әлбәттә, бу елларда башкарылган нәтиҗәле эшләрен санап бетерлек түгел. Шулар арасында Буа районыннан чыккан шәхесләр турында энциклопедия әзерләү аерым игътибарга лаек. Әлеге энциклопедияны бу көннәрдә Татар-Информ матбугат конференциясендә тәкъдим иттеләр. Энциклопедия 2010 елда ук басыла, ләкин тормыш алга бара, район тормышында зур роль уйнаган шәхесләр саны арта. Шул сәбәпле берничә ел элек Буа якташлык җәмгыяте энциклопедияны тулыландырырга, яңартырга дигән фикергә килә. Мондый зур эш район оешмалары җитәкчеләрнең булышлыгыннан башка гына була алмый, әлбәттә. Казандагы Татар энциклопедиясе һәм Төбәкне өйрәнү институты да югары дәрәҗәдәге профессиональ киңәшләре белән ярдәмгә килә. Мен бик зур рәхмәтләремне белдерәсем килә һәрбер якташыбызга, идарәбезнең әгъзаларына, чөнки формаль гына булмады, безнең идарәдә карадык та, күтәрдек тә, кулларны шулай булсын дип. Юк, һәрбер бүлеге, һәрбер юнәлеше энциклопедияның. Без аны бәхәсләшә дөреслеккә бара идек һәм менә шуңа күрә инде мин уйлыйм безнең энциклопедия сыйфатлы эшләнде дип. Энциклопедия төзү эшенә белемле, таләпчән белгечләр җәлеп ителә. Шушы китаплардагы белем аша туган җир, туган илгә мәхәббәт башлана дип сөйләде Татар энциклопедиясе һәм Төбәкне өйрәнү институты директоры Искәндәр Гыйләҗев. Аның кыйммәте авырлыгы белән генә исәпләнми. Минем хыялымнан башлыйм әле. Сез күз алдына китереп карагыз, безнең Татарстанда 43 муниципаль район бар. Һәрберсе менә шундый энциклопедия чыгарса, нинди зур байлык булыр иде республика өчен. Энциклопедия бит ул һәйкәл. Ул бит инде белем шишмәсе, белем җыелмасы. Бик теләр идем, менә шушы эш башка районнарда да шулай башланып китсен иде. Безнең институт андый эшкә әзер, без бу эшне бик тә телибез. Энциклопедияны роман итеп укырга мөмкин, чөнки романнарның нигезендә кешеләр язмышы. Бу китап битләрендә мәгълүмат бирелгән һәр шәхес турында аерым күләмле әсәр язырлык, диде күренекле шагыйрь Ринат Харис. Шәрәфләр дигән мәкалә бар. Аны уксаң 10 роман язып була. Чөнки шәрәфләр нәселеннән кем генә чыкмаган һәм нинди генә язмышлы булмагандар. Энциклопедия ул иң зур һәйкәл. Менә миннән сорасалар, Татарстанда нинди зур казанышлар булды дип, мин иң беренче нәүбәттә Татарстан үзенең энциклопедиясын булдырды, үзенең фәлән томлы тарихын булдырды. Булардан да зур казаныш юк. Оештыручылар билгеләп үткәнчә, төп максат сыйфатлы энциклопедия төзү. Шулай итеп, 2 ел дәвамында мәгълүмат туплыйлар. Беренче китапның тиражы 3000 данә, ул 600 битлек, ә яңартылган басманың тиражы 2500 данә тәшкил итә. Күләме 800 биттән артып киткән. Алия Галиуллина, Фәннур Хәсәнов, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары.